Инде җәмәгать Рамазан ае үтеп бара. Инде Рамазан аеның яртысы тәмамланды дисәк тә була. Һәм икенче яртысы да шулай бик тиз узачак. Шуңа күрә инде шушы айның кадерен белеп, гамәл гыйбадәтләребезне туктатмыйк, киресенчә гамәл гыйбадәтләребезне арттырып, изгелекләр кылып, гөнаһлардан ярак булып, шушы Рамазан аен үткәрик, хөрмәт җәмәгать. Бүген инде җомга хутбасында мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның бер кудси хадисе хакында сөйләп үтәсе килә. Ушбу кудси хадистә Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең мәхәббәтенә ничек ирешергә кирәклеген өйрәтә. Шуңа күрә инде бу хадис бик олуг һәм бик мөһимдер. Абу Хурайрадан китерелә торган бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна Аллаһ тааля кала", Аллаһ тааля әйтте: "Мен ада ли валиян фақад азантуху бил харби". Кем минем валиемә каршы көрәшсә, валием белән дошманлашса, мин аңа каршы гаскәр җибәрәмен. Яисә аңа гаскәр җибәрәмен аңа каршы дип Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. "Ва ма тaqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi". Һәм минем кулым миңа якынайыр, минем кулым миңа якынайыр, мин иң сөйгән нәрсәләрне башкарып, онда булса мин фарыз кылган нәрсәләрне. Яни Аллаһ субханаһу ва тааляның мәхәббәтенә якынайта торган иң олуг нәрсә ул Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля фарыз кылган нәрсәләр икән. "Вала язалу 'абди ятaqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu". Һәм минем кулым миңа һәр вакыт якынайып торыр, нәфил гамәлләр башкарып, хәтта мин аны яратканчыга кадәр. Яни фарыз гамәлләреннән тыш әле мөэмин мусульман Аллаһ тааляның кулы нәфил гамәлләр башкара һәм Раббысы Аллаһ тааляны якыная һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аны ярата башлый. Һәм моның җимешләре, Раббыбыз Аллаһ тааля безне ярата икән, моның җимешләре бар. "Фа-иза ахбабтуху кунту самаһу аллазӣ ясмаъу биһи". Әгәр дә мин аны ярата башласам, мин үземнең кулымны яратсам, мин аның ишетә торган колагы булачакмын. "Ва басараһу аллазӣ юбсиру биһи". Мин аның күрә торган күзе булачакмын. "Ва ядаһу аллатӣ ябтишу биһа". Мин аның тута торган кулы булачакмын. "Ва риҗлаһу аллатӣ ямши биһа". Мин аның йөри торган аягы булачакмын. "Ва ла ин саалани ла утиянна". Һәм әгәр дә ул миннән бер нәрсә сораса, мин аңа һич шиксез ул нәрсәне бирәчәкмен. "Ва ла ин истаазани ла угизанна". Әгәр дә ул миннән ярдәм сорап сыгына икән, мин аңа сыгынучы булырмын. Ягъни мин аңа шушы сыгын бирәмен ди. Ягъни Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля үзе ярдәм итермен ди, булышырмын дип бәян итә. Ушбу хадис Бухарида китерелә торган сахих хадис. Һәм шушы хадис хакында берничә сүз әйтеп үтәсе килә, аңлатып китәсе килә. Беренчедән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Мен ада ли валиян фақад азантуху бил харб". Кем минем валиемә каршы дошманлаша икән, валиемә каршы көрәшә икән, мин аңа гаскәр җибәрәмен. Ул кешегә каршы гаскәр җибәрәмен. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең валисенә дошманлашкан кешегә сугыш игълан итә, хөрмәт җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля каршы кем тора алыр? Аллаһ тааляга каршы кем сугыша алыр? Әлбәттә бер кемнең дә мондый кеше юктыр. Һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля кем ул вали икәнлеген башка аятларда, Куръан-ы Кәримдә бик яхшы тәфсирләп аңлатып бирә. Аллаһ тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ала инна awliya Аллаһи ла хауфун алейһим ва ла һум яхзанун, аллазина аману ва кану яттaqун". Тәхқиқ дөрестлектә Аллаһ субханаһу ва тааляның әүлияләре алар курку белмәсләр һәм аларга кайгы да килмәс. Шулар кайсылары иман китерделәр һәм тақва булдылар. Демәк, Аллаһ субханаһу ва тааляның әүлияләре ул шундый мусульманнардыр, кайсылары Раббылары Аллаһ субханаһу ва тааляга иман китерәләр, хакыйкый иман белән һәм тақва булалар. Тақва дигән сүз инде ул Аллаһ тааля тыйган нәрсәләрдән тыелу һәм Аллаһ белән үзең арасында пәрдә кую, гөнаһларны эшләмәй торган итерлек. Яни гөнаһлардан ерак буласың. Чөнки син беләсең, шушы гөнаһ эшләсәң, син Раббың Аллаһ таалядан ерагаясың. Яни Аллаһ субханаһу ва тааляның валисе ул һәр бер мөэмин мусульман булырга мөмкин.
Әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләгә иман китерә икән, һәм аның тақва бәндәләреннән була икән, димәк ул Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең әүлияләреннән була. Һәм андый кешегә курку да булмас, һәм кайгы да булмас дип Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә бәян итә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә шушындый кешеләргә каршы чыккан бәндәләргә, шушындый Аллаһ Тәгаләнең сөекле, Аллаһ Тәгалә сөя торган бәндәләргә каршы килгән кешеләргә үзе сугыш игълан итә. Үзенең гаскәрләрен җибәрәм ди. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең көче, кодрәте шиксез, хөрмәт җәмәгать. Ул аның вәлиләренә каршы көрәшкән кешеләргә авыр җибәреп, яисә башка нәрсә җибәреп, аларны һәлак итәргә кодрәтледер. Шуңа күрә һәрбер мөэмин мөселман куркырга тиеш. Икенче бер мөэмин мөселманга начарлык кылудан. Бәлки ул Аллаһ Тәгаләнең әүлияседер. Бәлки ул Аллаһ Тәгаләнең сөекле кылыдыр. Шуңа күрә аның турында гайбәт сөйләү, аңа начарлык эшләү, аңа начарлык кылу һәрбер мөэмин мөселман моннан куркырга тиеш. Чөнки Аллаһ сакласын, Аллаһ Субхану ва Тәгалә аңа начарлык кылган сәбәпле, сиңа үзенең гаскәрен җибәрергә мөмкин. Шуңа күрә һәрбер мөэмин мөселман икенче мөэмин мөселманны рәнҗетүдән, кыерсытудан, зулым кылудан куркырга тиеш, хөрмәт җәмәгать. Шулай ушбу хадистан аңлашылганча, Аллаһ Тәгалә каршында иң сөекле булган гамәлләр ул Аллаһ Тәгалә фарыз кылган гамәлләр. Чөнки кеше фарыз гамәлләрен башкара икән, ул менә шушы гамәлләре белән Аллаһ Тәгаләгә якыная. Һәм Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган иң олуг нәрсәләр ул нәкъ менә Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә фарыз кылган нәрсәләр. Фарыз кылган нәрсәләр нәфилләргә караганда хәерлерәк. Димәк, әгәр дә 2 рикъгат фарыз намазы мисал өчен 100 рикъгат нәфил намазына караганда хәерлерәк. Бер көн нәфил фарыз уразасы мисал өчен ничә көн нәфил уразасыннан хәерлерәк. Хәтта инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям хадисләрендә китерелгәнчә, әгәр дә кеше Рамазан аенда бер көн уразаны калдыра икән, гүзерсез, сәбәпсез, ул аны каза кылган вакытта ел буе ураза тотса да, хәтта гомер буе ураза тотса да, кире кайтара алмаячак бер көн уразаны гына. Шуңа күрә инде Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгалә фарыз кылган нәрсәне һәрбер мөэмин мөселман башкарырга һәм үтәргә тиештер. Шушы нәрсәләрне, Аллаһ Тәгаләнең фарызларын үтәп, кеше Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә якыная башлый. Һәм ул якынаюдан туктамый, әгәр дә ул фарыз гамәлләр белән бер рәттән нәфил гамәлләре дә башкара икән. Нәфил гамәлләре белән ул Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә тагы да якыная башлый. Ягъни фарыз намазларын укый, шуның өстәвенә әле нәфил намазлар да укый. Фарыз уразасын тутан мисал өчен, шуның өстәвенә әле нәфил уразаларын да. Фарыз үз өстендә булган закат бурычын, закат садакасын бирә, аның өстенә әле нәфил садакалар да бирә. Фарыз хаҗын үтәгәннән соң әле тагын нәфил, үз өстеннән тагын башка икенче тапкыр мисал өчен хаҗга барып, яисә гомрәгә барып, шушындый гамәлләр бар. Ягъни фарыз гамәлләреннән тыш әле тагын нәфил гамәлләр кыла икән, мөэмин мөселман шушы гамәлләре белән ул Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә якыная башлый. Хәтта Раббыбыз Аллаһ Тәгаләне яратканча кадәр. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тәгалә андый бәндәсен ярата башлый. Чөнки ул үлгәнче фарыз гамәлләрен кыла, нәфил намазларын, нәфил гамәлләрен дә башкала. Һәм Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә андый бәндәләрне ярата башлый. Ул аның ишетә торган колагы була. Ягъни ул Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә андый кешегә бары тик хәерле нәрсәләрне генә ишеттерә. Бары тик яхшы нәрсәләрне генә ишеттерә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә аны гөнаһлы сүзләрдән, гөнаһлы нәрсәләр ишетүдән ярагайта, үзе үк сәбәпләрен кыла. Һәм ул аның күрә торган күзе була, ягъни ул бары тик хәлал нәрсәләрне генә күрә торган була. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзе аңа тәүфиq бирә, харам нәрсәләрдән читләшергә, харам нәрсәләргә карамаска Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзе җиңеллек бирә һәм үзе ярдәм итә торган. Һәм аның кулы булачакмы дигән сүз, ягъни ул бары тик үзенең куллары белән Аллаһ Тәгалә сөя торган нәрсәләрне генә эшли торган була. Чөнки Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә аны ярату сәбәпле аңа тәүфиq бирә һәм ул кеше Аллаһ Тәгалә сөя торган гамәлләрне генә эшли башлый. Һәм аның йөри торган аяклары булырмын дигән сүзе, ул бары тик Аллаһ Субхану ва Тәгалә ярата торган һәм сөя торган урыннарга гына барачак, шундый җирләрдә генә йөрәчәк, чөнки Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә аңа тәүфиq бирәчәк. Ул шушындый урыннарга йөрсен дип. Һәм ул кеше харам булган җирләрдән ерак булачак, чөнки Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгалә аңа үзе үк сәбәп бирәчәк, шушы ерак, Аллаһ Тәгалә яратмый торган нәрсәләрдән ерак булырга.
һәм ул гына да түгел, хөрмәтле җәмәгать. Әгәр дә ул миннән бер нәрсә сораса, мин аның соравына җавап бирәмен. Әгәр дә ул миннән ярдәм сорап, миңа мөрәҗәгать итә икән, миңа сыгына икән, ул миндә сыгыну табыр. Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля үзе вәгъдә итә. Аның сөйгән бәндәләренең дугаларына җавап бирә. Һәм пәйгамбәрләр кыссаларын караса, хөрмәтле җәмәгать, без чынлап та Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляның ничек үзенең әүлияләренә, ягъни пәйгамбәрләренә ничек дугаларына җавап биргәнлек. Мисал өчен Әйюб алейхиссалам дуга кылып Раббысы Аллаһ тааляга мөрәҗәгать иткән вакытта ничә ел, кайбер тәфсирләрдә китерелә, 18 ел урын өстендә ята. Тәннәре кортлап чиреп, сосы ис алкып, бөтен туганнары, якыннары калдырып китә. Бар тик хатыны гына янында кала. Һәм шушы пәйгамбәр 18 ел, шушындай авырган, чирләгән вакытта Раббысы Аллаһ тааляга мөрәҗәгать итә. Аллаһ субханаһу ва тааляга мөрәҗәгать итә: "Эй Раббым, миңа начарлык килде. Минем тәнемә шушындай начарлык килде. Син иң рахимлеләрнең рахимлесе." Әле дуга гына кылу түгел бит, ул дуганы белә кылу да, белә торып кылу. Ничек, ни рәвешле Аллаһ тааляга мөрәҗәгать итәргә кирәклеген белеп, ягъни берәү кеше Аллаһ сакласын, шуның кадәр урын өстендә ята икән. Ул бит Аллаһ тааляны сүгергә мөмкин, тәкъдирне сүгергә мөмкин. Ул менә шушындай хәлдә 18 ел яткан. Ләкин шундый сүзләрдән соң да, шундый хәлдән соң да, ул Аллаһ тааляга нәрсә ди? Син иң рахимлеләрнең рахимлесе ди. Синнән дә рахимле бәндә юк. 18 ел урын өстендә ята. Аллаһ тааляның иң рахимлесе дип әйтә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля аның дуасына җавап бирә. Үзе үк дауасын бирә. Һәм шушы пәйгамбәр шифа таба, хөрмәтле җәмәгать. Бу тагын бер кат күрсәтә. Ул бит инде 18 ел үткәч кенә, мисал өчен, бәлки күбрәктер дә тәфсирләрдә төрлечә китерелә. Ул бит бер шушы вакытта гына дуга кылмаган, ничә ел дуга кылып, Раббысы Аллаһ тааля аңа шушындай сихәт бирә, сәламәтлек бирә. Ягъни бер тапкыр дуга кылдым да, бездәге кешеләр, күпчелек мөселманнар кебек, бер-ике дуга кыла да, "Эй Аллаһ тааля, минем дугама җавап бирмәде", һәм кулын сылтый башлый. Әле ул Аллаһ тааляга ничек мөрәҗәгать итәдер? Ничек вакытын нитәдер? Билгеле түгел. Әмма ләкин ул 2 тапкыр дуга кылганнан соң кулларын сылтый, Аллаһ тааля мине ишетмәде. Аллаһ сакласын. Шулай хөрмәтле җәмәгать, Юнус пәйгамбәр Аллаһ субханаһу ва тааляның бер әмеренә җиңелчә карап, кит балыгының эчендә кала. Һәм шушындай хәлдә дә: "Эй Раббым, мин үземнең нәфсемә зулым кылдым. Үземнең нәфсемә зулым кылдым. Һәм синнән башка гыйбадәткә лаеклы булган һичбер илаһ юк. Эй Раббым, мине шушы нәрсәдән коткар" дип әйтә. Шушындай авырлыктан, шушындай бәладән, шушы нәрсәдән чыгар, мине коткар дип. Ягъни нинди кеше сорый, хөрмәтле җәмәгать, пәйгамбәр? Нинди халәттә сорый? Диңгез астында, кит балыгының эчендә, балык эчендә, балыгының ашказаны эчендә. Монда ничек чыгып качу булсын? Кая китү булсын монда? Ләкин өмөтен өзмәй. Һәм Раббысы Аллаһ субханаһу ва тааля аны чыгара, ярдәм итә, дугасына җавап бирә. Диңгез караңгылыгыннан, диңгез төбеннән, балыкның эченнән, ягъни бер ничек тә чыгып качарга мөмкин булмаган урыннан Раббысы Аллаһ субханаһу ва тааля аңа чыгу бирә, азат итә. Шуңа күрә инде Раббыбыз Аллаһ тааляның мәрхәмәте. Шулай Раббыбыз Аллаһ тааля мисал өчен Закария пәйгамбәрнең дугасын ничек кабул итә? Ничә яшькә, 80 яшьтән дә олырак була, хөрмәтле җәмәгать. Балалары булмый. Һәм Раббысы Аллаһ субханаһу ва тааляга мөрәҗәгать итеп, Аллаһ таалядан бала бирүен сорый. Карт булган кеше, үзе дә карт, хатыны да бала таба алмый торган. Ләкин өмөтен өзми, хөрмәтле җәмәгать. Кулларын күтәреп, Раббысы Аллаһ субханаһу ва таалядан сорый: "Эй Раббым, бир миңа нәселне. Миннән соң булсын нәселем." Аллаһ субханаһу ва тааля матур сүзләр белән мөрәҗәгать итә. Син ризыкландыручы, син бирүче дип. Һәм Раббысы Аллаһ субханаһу ва тааля аны шатландыра, синең балаң булачак дип. Һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля аңа балалар белән итә. Ягъни күрәсезме, хөрмәтле җәмәгать? Өмете киселеп биткән кебек туелган вакытларда да Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең сөйкле бәндәләренә, дугаларына җавап бирә торган. Ни өчен? Чөнки алар Аллаһ субханаһу ва тааля ни яратучылар. Ни өчен? Чөнки Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля аларны ярата. Алар Аллаһ тааляның мәхәббәтенә ирешкәннәр.
Һәм Аллаһ Субхану ва Тааляның мәхәббәтенә без ирешәбез икән, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Субхану ва Тааля да безнең дугаларыбызны кабул итәчәк. Biz аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән вакытта ул безгә булышачак. Һәм безгә каршы килүчеләрнең мәкерләрен Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля үзләренә каршы әйләндерәчәк. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля үзләрен аларны һәлак итәчәк. Аллаһ Субхану ва Тааляның гаскәр, Аллаһ Тааля үзе үк аларга каршы гаскәрен җибәрәчәк. Монда һич ничек, бер ничек һәм шубһа юк. Шуңа күрә Рабб Аллаһ Субхану ва Тааля барчаларыбызга да аның сөйкле кулларыннан булырга насыйп итсен. Аның фарызлары белән, аның фарызларын үтәргә, фарызлар белән бер рәттән әле нәфил гыйбадәтләр дә башкаручылардан кылсын. Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля безнең дугаларыбызны кире какмасын, безгә һәр вакыт ярдәмче булсын, булышы булсын. Аллаһ Субхану ва Тааля барча мөэмин мусламаннарга да ярдәм итсен. Ва кулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва ссалату ва ссаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Шушы хадискә ишара булып Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Фәәмма ман аъта ва тaqва ва саддаqa бил хусна фасанаяссируху лил юсра." Кемдә кем Аллаһ Тааля ризалыгы өчен бирә икән, ягъни закатларын, садақаларын бирә икән, ва тaqва һәм Аллаһ Таалядан тaqва була икән, һәм кыямәт көн дөрес дип таба икән, шуңа ышана икән, без аңа изгелекләр кылуны җиңеләйтербез. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля үзе үк җиңеллек бирәчәк үзенең яраткан бәндәләренә изгелек кылуны. Ва амма ман бахила вастагна ва кадзаба бил хусна фасанаяссируху лил усра. Әйне кемдә кем саран була икән һәм тәкәбберләнеп, Аллаһ Субхану ва Тааля миңа кирәкми дип уйлый икән, һәм кыямәт көн ялганга тота икән, без аңа начарлык кылуны җиңеләйтербез. Шуңа күрә кеше куркырга тиеш. Әгәр дә аңа гөнаһлы гамәлләр эшләү җиңел икән, һәм гөнаһлы гамәлләр кылырга гел җай табылып тора икән, ул куркырга тиеш. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля аны ерак әйтергә мөмкин үзенең рәхмәтенә. Әгәр дә кеше Аллаһ Тааляның савабына ирешә торган гамәлләргә якыная икән, ягъни Аллаһ Тааля үзе үк җай биреп тора икән аңа изгелекләр кылырга, димәк ул әле тагы да тырышып изгелекләр эшләсен. Фарызларын калдырмыйча, фарызлар өстенә нәфил намазлары башкарып һәм башка изгелекләр кылып. Әйди дугаларыбыз нигә кабул булмый дигән вакытта моның сәбәпләре бик күптер. Һәм шуларның берсе Ибраһим әл-Адхам дигән бер табигатьнән сораган вакытта ни өчен без дуга кылабыз? Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля безнең дугаларыбызга җавап бирмисең дигәч, Ибраһим ибн Адхам әйтә: "Чөнки сез Аллаһ Тааляны белдегез, ләкин аңа буйсынмадыгыз. Һәм сез пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламны таныдыгыз пәйгамбәр итеп, әмма дә ләкин аның сөннәтенә иермәдегез. Чөнки сез Куръани Кәримне укыйсыз, ләкин Куръан буенча яшәмисез. Чөнки сез җәһәннәмнең нәрсә икәнен беләсез, ләкин җәһәннәмнән курыкмыйсыз. Чөнки сез җәннәтнең нәрсә икәнен беләсез, ләкин җәннәткә өмет итмисез. Чөнки сез Аллаһ Субхану ва Тааля тыйган нәрсәләрне беләсез, ләкин Аллаһ Тааля тыйган нәрсәләрдән тыелмыйсыз. Чөнки сез Аллаһ Субхану ва Тааля фарызларын беләсез, ләкин ул фарыз кылган нәрсәләрне үтәмисез. Чөнки сез кешеләрнең гаепләрен эзлисез, ә үзегездә булган гаепне күрмисез. Менә шуның сәбәпле сезнең дугаларыгызны Аллаһ Тааля кабул итми, җавап бирми. Шуңа күрә инде хөрмәтле җәмәгать, бигрәк тә улуг һәм хикмәтле сүзләр инде Аллаһ Субхану ва Тааля безнең кылган дугаларыбызны кабул итсен иншаллаһ. Яни дугаларыбыз ишетелмәслек булмасын. Инде Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля кылган изгелекләребезне кабул итсен. Авырлыкта, хәзрәттә булучы мөэмин мусламаннарга Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля менә шу авырлыклардан, хәсрәтләрдән кутылырга насыйп ва муяссар кылсын. Һәм шушы Рамазан аенда күбрәк дугалар кылык, хөрмәтле җәмәгать. Үзебез өчен, туганнарыбыз өчен, авырлыкта, кайгыда булган кардәшләребез өчен, бөтен мусламаннар өчен Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааляга мөрәҗәгать итеп дугалар кылык. Аллаһ Субхану ва Тааля ярдәм бирүче, ярдәм итүче. Һәм шушы айларда кылган дугаларыбызның кабул булуын иншааллаһ бик көчле. Кабул булуга өметебез бик зур. Чөнки бу Рамазан ае. Рамазан аенда мөэмин мусламаннар барыбер башка айларга караганда да Аллаһ Тааляга якынрак булалар. Барыбер алар Аллаһ Тааляның фарызларын ныграк үтәргә тырышалар. Барыбер алар шушы Рамазан ае булганга күрә гөнаһлардан ерак булалар. Шуңа күрә шушы айда кылган дугаларыбызны Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тааля иншааллаһ кабул итәчәк. Шуңа күрә һәр вакыт дугада булып, үзебез өчен дә, кардәшләребез өчен дә, барча мөэмин мусламаннар өчен
Allah subhanahu wa ta'alaga müracaat edip dualarda bulur.